Сәлемсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Роза Диатуллина булармын. Бүген безнең программада Васил Шәйхрәзиев Алтайда. Рәхәтләнеп эшлибез, горурланабыз. Конституция нигезендә без бөтен дөньяда сибелеп яшәүче татарлар өчен җавап тотабыз. Марсель Галиевның Алтай сулышы фото күргәзмәсе. Рәсем сәнгате, фото сәнгате һәм язу бер-берсенә комачауламый, алар бер-берсен тутыра, кересенчә илһам бирә. Ульяновскида төбәкне өйрәнүчеләрнең 5нче форумы узды. Май тарихы китабы язу турында материаллар җыябыз. Аннан соң Чебоксар шәһәренең дә татарлар тарихын җыябыз. Казанда Кауи Сәрвәр премьерасы гөрләде. Иң беренче чиратта ул кайчандыр яшәгән Кауи Нәҗми һәм Сәрвәр Адгамова турында опера түгел, гомум кешелек проблемаларын күтәрә торган әсәр дип уйлыйбыз инде без аны. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтен дөнья татар конгрессы милли шура рәисе Васил Шәйхрәзиев эшлекле сәфәр белән Алтай краенда булды. Ул Алтай крае җитәкчелеге белән очрашты. Бөтен дөнья татар конгрессы 2018 елдан башлап федераль округларда очрашулар үткәрә. Үзара тәҗрибә уртаклашуга нигезләнгән әлеге җыеннар бик әһәмиятле. Барнаулда Себер федераль округы татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре киңәшмәсе узды. Әлеге вакыйга һәм очрашулар хакында тулырак Ләйсәнә Садретдинова видеоязмасында. Безнең һәр сәяхәтебез нинди дә булса вакыйгаларга бәйле. Хәзер без Барнаул шәһәрендә, Алтай краенда. Монда Себер федераль бүлгесе татар оешмаларының очрашуы узачак. Иң беренче милләттәшләребез Барнаул шәһәренең мәчетендә булып чыкты. Эшне дугадан башлау мәслихәттер. Мәчеткә әле 700 халык килә, җәй көннәрендә шул 1000-гә килгәч 300 кеше җомга намазын урамда укыйбыз инде. Сәйбәтмәйбез. Шуңа күрә мәчетне зурайтырга дигән шундай ни бар. Карар бар ая. Инде Себер федераль округы татар иҗтимагый оешмалары җитәкчеләре киңәшмәсенә күчик. Утырышны Алтай крае татар милли мәдәни мөхтәрияте җитәкчесе Әмир Аминов ачты. Бүгенге чарада Алтай крае, Кемерово, Новосибирский, Омский, Томский өлкәләре, Красноярский краенда яшәүче милләттәшләребез катнашуын җиткерде. Ул мондый утырышларның 2018 елдан бирле үткәрелүен һәм Алтай краенда татарлар белән очрашулар Новосибирский, Томский, Прокопьевский, Омский шәһәрләрендә үтүен искә төшерде. Елда рәхмәт инде Казанга булай җыеп мин монда булганым бар. Нәйдә Казан Барнаулның мәчетендә Барнаул татарлары белән очрашып, күреп, үзебезгә кайтсак, безнең мәктәбебез бар, татар мәктәбе ансамбльләребез бар. Күрешәтергә әйтергә безнең әйтемебез бар, бер күрешә бер гомер. Без моны күрештек, бер-беребезне күрдек, кочаклашып, уртаклашып, сөйләшеп утырдык. Чәй эчкәндә дә, монда үткән безнең чараларда да. Икенче яктан иренәбез, Алтайда, монда Барнаулда ничек эшлиләр, нинди аларның бүлмәләре бар, нинди монда аларның ни оешмалары бар, нәрсә эшлиләр дип, безнең өчен бу үзенә аерым бер яхшы дәрес. Берәр яңалык алдыгызмы үзегезгә? Үзебезгә күп нәрсә алдык. Ничек безнең бу ел планларыбыз бар, үзебезнең мәдәният үзәкне Кемерда ачарга, Алла бер салат теләсә, шуңа күрә без өйрәнәбез. Монда нинди үзәкләр бар, ничек эшлиләр, нинди аның эштәлеге булырга тиеш, кухнясы, тегесе дә, монысы нәрсә булырга тиеш дип. Үзәкләр дигәндә Барнаулда алар 2. Бу хакта без киләсе тапшыруларыбызда сөйләрбез. Хәзер эшлекле очрашуларга күчик. Кайсы төбәккә генә барып чыксак та, безнең Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шәйхрәзиев губернаторлар белән мондагы җитәкчелек белән очраша. Менә хәзер без Алтай краеның Барнаул шәһәрендә. Бүген дә безнең эшлекле сәфәребез нәкъ менә шундый очрашу белән дәвам итәчәк.
Хакимият җитәкчесе кунакларны сәламләде һәм Алтай крае белән Татарстан арасында хезмәттәшлек килешүенең беренчеләрдән булып төзелүе турында әйтте. Ике арада сәүдә-икътисади мөнәсәбәтләрнең үсә баруына басым ясады һәм ике төбәк арасында мөнәсәбәтләрне ныгыту өчен җирлек булуын ассызыклады. Шулай ук Алтай краенда татар телен һәм мәдәниятен саклау максаты белән эшләгән ике иҗтимагый оешмага ярдәм кулы сузу, аларның эшчәнлегенә булышлык итү хакында да әйтте. Васил Шайхразиев исә Алтай крае җитәкчелегенә җылы каршылаулары өчен зур рәхмәтен белдерде, Бөтендөнья татар конгрессының эшчәнлеге белән таныштырды. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Алтай крае, Барнаул шәһәре. Алтай темасын дәвам итеп, сезнең хозурыгызга Татмедиа галереясында ачылган Марсель Галиевның Алтай сулышы фотокүргәзмәсен тәкъдим итәбез. Мин соңгы 3 елда 4 мәртәбә Алтайда булдым. Барган саен ул минем өчен күбрәк ачыла бара, диде язучы. Анда булган шәхесләребез дә үз фикерләрен җиткерде. Без исә фотолар белән сыкландык. Сезне дә чакырабыз. Енді таулар болған жер, көбірек ұшай, таулар, елғалар, шарлауықлар болған жер. Мен шуңа көре Алтайға барып, 4 мәртебе мен шулай түсірдім. Солардан жиылған көргәзмә. Менә өзіміздің Татарстандағы тауларында қарап шығасы бар, келешекте, жайкын енді. Таулар бізде де бар, бітінде кішкене болса да. Мен шуларны қарап, шуларны зор етіп түсіріп болмас мекен деген ойым бар. Рәсім сәнгаты, фото сәнгаты һәм язу бір-бірсіне қомашауламай, алар бір-бірсін тутыра, керісінше илһам бере. Тау турында шигырь туарган мекен, күл турында, елгалар турында. Яңа бер һәр вакыт яңалык китерәң фикергә. Mana kartini tutaramiz. Kalemi bilen de hem şu anasının geç çağında o resimler yasa bilen şekillengen. Şuna göre fotoğraf çekende de elbette anın şu hudurniklik, ressamlık sanatı berip çıkar. Marcel bizning sözü bilen de bizning şu fotoğrafları bilen de resimleri bilen de yerde motorlukni arttırar. Bu zamanda motorluk arttırgan kişinin bu sinan da maktağı hep bitiren kolay. Ondan sonra onun eserleri klasik eserler bugünkü gündür. Etikanda mene taşka ilengen berenler, berenge ilengen taşlar, onda teki metamorfoz var. Onda bir felsefesi var onun. Resmi düşürüp bular, telese kaçan düşürüp bular, hele ataması bir tane usulü. Мен насәтірге хочу. Во-первых, Кытларга поздравить Марсель Иванович с вступлением в Союз фотографов Татарстан. Вот, это самое главное, да? Анын китабы шықты, и он уже ничекәтірге, он уже любитель түгел, он уже профессиональный фотограф как уже. Ходай Тәгалә үзендә талантны үйіп берген аңа, кызганмыйча берген, һәм киләчәктә мәсәл бу талантың белән әлесен безнең татар әдәбиятына, татар сәнгатенә, татарның рухи дөньясына бик күп хәзинәләр истәрсен. Һәр нәрсәдән рәсем күрә алу, бөтен шөгыльләр бирелмәгән мәсьәләләр, Марсель Ивановичның әле мондай хезмәтләре алга таба да булыр, ул башка үслүптә булырга мөмкин, яңа үслүптә мин аңа Марсель Ивановичка зур уңышлар. Siz әдәбиятта кебек, табигатьтә дә тирән фикерле, фәлсәфәле язучы инсан буларак күрәсездер дип ышанам. Һәм яратам сезнең рәсемнәрегезне. Табигатьнең матурлыгын, кешелекнең матурлыгын, милләтнең матурлыгын күргән кеше ул. Изгелеккә безне өнди. Шуңа күрә 1000 яшә, дустым,
Яшьтәшем, 1000 яшә әле без синең белән бик күп еллар иҗат итәрбез милләткә, халкыбызга. Иншалла, без яшәрбез, без бетмәбез, иншалла. Рәхмәт сиңа. Менә бу иҗатны безгә пропагандалау җитми. Biz bir gene de cimlerini tortup alabız da, bizge kere kompleksini şuğa күрсәтергә һәм монда выставка гына түгел, аның шигырьләре, аның китапларының үзекләре яңгырарга тиеш аудиогид кебек. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның 2нче өлешендә. Ульяновскида төбәкне өйрәнүчеләрнең 5нче форумы узды. Май тарихы китабы язу турында материаллар җыябыз. Аннан соң Чебоксар шәһәрендә татарлар тарихын җыябыз. Казанда Кауи Сәрвәр премьерасы гөрләде. Иң беренче чиратта ул кайчандыр яшәгән Кауи Нәҗми һәм Сәрвәр Адгамова турында опера түгел, гомум кешелек проблемаларын күтәрә торган әсәр дип уйлыйбыз инде аны. Ульяновск өлкәсенең татар төбәк тарихын өйрәнүчеләр клубы җирле мөхтәрият каршында эшләүче дистәдән артык иҗтимагый оешмаларның берсе. Әлеге төбәкчеләр клубы үз эшчәнлеген шәһәрдә генә түгел, өлкәнең барлык авыл районнарында да алып бара. Ел дәвамында татар авыллары турында китаплар чыга, танылган шәхесләрнең исемнәре шәһәр урамнарына бирелә, архив, музейларда да зур эш алып барыла. Узган атнада Ульяновскида төбәкне өйрәнүчеләрнең чираттагы 8нче форумы узды. Быелгы чарага Татарстан, Чуашстан республикалары, Самара һәм Кемерово өлкәләреннән дә галимнәр һәм тарихчылар чакырылды иде. Анда яңгыраган фикер тәкъдимнәрне безнең хәбәрчебез Рамис Сафин тыңлап кайтты. Ульяновскида татар төбәкчеләре хәрәкәте 2009 елда ук башланып китте. Нәкъ шул елны профессор Азат Курчаковның туган авылы Кәшә турында беренче китабы дөнья күрде. Шул вакыттан соң төбәктәге 67 татар авылының 42-се турында саллагына китаплар чыкты. Бүген тагын 5 авыл турында китап әзерләнә. Авыл тарихы турында язганда, анда шәҗәрәләргә дә зур урын бирелә. Әниемнең нәселен эзләргә тыңгач, мин килеп чыктым метрикларга. Шул метрикларны тотындым тизәргә шәҗәрәләр. Ничә шәҗәрә? 100-110. Җирле автономия тәкъдиме белән соңгы елларда Ульян шәһәренең тагын 7 яңа урамына Габдулла Тукай, Закир Кадыри, Габдулла Шамуков, Рафагат Хабибуллин һәм Бари Тарханов кебек танылган татар исемнәре кушылды. Работа, которая проводится краеведами, на первый взгляд она и не очень видна, и не так сильно обсуждается в обществе, но результаты ее очень и очень серьезные и просто необходимы, особенно в современных условиях, поэтому я хотел бы выразить огромное слово благодарности руководству областной татарской национально-культурной автономии. Шунсы сөйнешле төбәкнең татар тарихын, танылган якташларының язмышын өйрәнү белән соңгы елларда укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре генә түгел, галимнәр дә шөгыльләнә башлады. Тарих фәннәре кандидаты Рима Вилданова 2018 елда Сембер татарлары тарихына багышланган беренче китабын чыгарган иде. Быел аның Сембердәге татар матбугаты тарихына багышланган 3нче китабы дөнья күрде. Работать стало гораздо легче. То есть каждый, кто хочет найти какой-то материал сегодня о своем веселе, о каком-то известном человеке, у вас сейчас есть огромные возможности. Это стало гораздо проще. Авыл тарихын оннан чыккан шәхесләр язмышын чагылдыруда Ульяновскиның Өмет газетасында саллагына эш алып бара. Үткән ел без авылым тарихы дигән конкурс үткәрдек. Менә шул конкурста бик актив катнаштылар. Һәр районнан, һәр татар авылыннан материал килде. Менә бу материаллар инде авылның ничек башланган, нигез салынган, мәчеткә кешеләре, аның данлыклы кешеләре мәчеткә кайчан нигез салынган, менә шуннан башлап авылның тарихы языла. Туган як тарихын язу эше Самара өлкәсендә дә югары дәрәҗәдә алып барыла. Истәлек такталары ачыла, иске мәчетләр яңартыла, китаплар чыга. Безнең бүгенге көндә 28 авыл җирлеге исәпләнә. Без инде менә 12 авыл турында китап чыгардык. Кемерово өлкәсендә дистәләгән татар авылы бар. Ни кызганыч, күбесе бетеп бара. Шуңа күрә дә җирле төбәкчеләр аларның һәрберсе турында да китап чыгарып калырга тырышалар. Шахтерлар тарихларын яңа китаплар чыгарды. Историческая судьба татар Кузбасса дигән китап җыентык чыкты. Анда да шахтерларыбызның шахталарда Башкортстаннан, Татарстаннан, Ульян өлкәләренең килгән шахтерларны, аларның беренче китапта аларның ничек тормышлары, ничек алар ФЗОларга килеп укыганнар, шуларны язды.
Сер түгел, Чуашстандагы татар авылларында элек бүген дә аягында нык басып торучы кешеләр яши. Алар мәчет, мәдрәсәләр сала, авылларда музейлар, спорт мәйданчыклары ача һәм тарихны да онытмыйлар. Урмай тарихы китабы язу турында материаллар зыябыз. Аннан соң Чебоксар шәһәренең дә татарлар тарихын җыябыз. И аннан соң инде зур гына бер соңгы Чуваши татарларын, Чувашида яшәүче татарлар турында bir kitap yasamak ediyoruz. Material toplana bir 80 ne buldu indi уже hazır neticelerine gerek bir 85. Alarını tozu tırmış karşılığa gerek может birinci meselede şular çıkarmak ile biz yüzümüzde Tatar muzeyi yasamak ile biz meçit diresinde elhamdülillah. Әлбәттә инде форумда катнашучылар күптән түгел генә булып узган халык саны алу темасында читләтеп узмады. Государственном уровне очень плохо проводилась перепись. Практически в многих домах не были. Я знаю. Потом записывали, этнический фактор мало учитывался. Основном спрашивали, на каком языке ты больше говоришь. Если на русском, то писали русский. Если смешанные браки, все равно писали русский. Если человек хорошо знает, к примеру, татарский, то татарский писали, или башкирский, или чувашский. Вот в таком плане перепись пошла. Biz не бар татар халкы ул перепись белән дә однозначно недовольныйлар. Переписьтә күп кешеләребез катнаша алмадылар. Аларга җиткерелмәделәр мәгълүматны, аларга правиласын бирмәделәр. Анда электронный уйлап чыгардылар, төрле вариантлар, күп кешеләр эләкмәделәр ул переписка. Билгеле, ана телен укыту, татар авылы язмышы, халык санын алу кебек сораулар бүген бер генә татарында битараф калдырмый торгандыр. Чөнки илдәге бүгенге милли вазгыять тагында кискенләште шул. Ульяновскидан Рамисафин, татарлар. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында Кауи Сәрвәр операсы премьерасы узды. Оны композитор Миләүшә Хайруллина Айдар Әхмәдиев либретосына язган. Бу әсәрнең концерт варианты һәм ул тамашачыга Мирас татар музыкасы фестивале кысаларында тәкъдим ителде. Кауи Сәрвәр операсы язучы Кауи Нәҗми һәм хатыны Сәрвәр Әдһәмованың илдәге бөек сынаулар дәверенә туры килгән сүнмәс мәхәббәте турында сөйли. Толарак Эльвира Хөснетдинова. Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залы фойесында язучы Кауи Нәҗми һәм хатыны тәрҗемәче Сәрвәр Әдһәмовага багышланган күргәзмә дә тәкъдим ителде. Аны Шәриф Камал музее оештырган. Кауи Нәҗми 1934-тән 1937 елга кадәр язучылар берлеге рәисе булып тора. Опера язуына тарихына килгәндә, без аны 2030 елда Миргазов йорты саклап калу компаниясе вакытында без тирә-юньдәге җирне чистартып бергәндә, безнең яныбызга Кауи Нәҗминең оныгы Фәридә Тансыковна килеп, Кауи Нәҗминең һәм Сәрвәр Әдһәмованың бер-берсенә язган хатлар җыелмасын бүләк итте. Һәм без шул хатларны укып чыккач, уйлана башладык. Бу опера өчен менә дигән материал, һәм шулай итеп әкренләп хатларын өйрәнә башладык, документларын карый башладык инде. Гомумән менә шу 30нчы елларда булган вакыйгаларның, илдәге барган вакыйгаларның срезын алырга булды инде шулай итеп. Вакыйгалар Казанда 1956 елда башлана. Кауи Нәҗмигә чираттагы аноним хат тапшыралар. Анда Сотлык җан дип язылган. Бу язучыга 20 ел элек булган хәлләрне искә төшерә. Операга артистлар җәйдән әзерләнә. Шул чорны, ул вакыттагы мөхитне аңлар өчен күп кенә китаплар укыйлар. Кауи Нәҗми һәм Сәрвәр Әдһәмованың үзара алышкан хатлары белән танышалар. Бу татар хатын кызы минем өчен зур ачыш булды. Ул шундый көчле, аның шундый көчле характеры. Ул бик акыллы иде. Аның тәрбия дә бик көчле иде. Юрист иде. Һәм инде ул Кавига бик күп киңәшләр бирде. Төрмәдә дә, ссылкада да кешегә бик күп ярдәм итте. Кеше өчен юридик документларны төзеп, кешеләрне чыгарды иреккә. Кауи Нәҗми хатларында күбрәк хатынына булган мәхәббәте, аны зарыгып көтүе турында язган. Кауи Нәҗми ролендә Татарстан Республикасының от казанган артисты Артур Исламов. Үземнең зәйнә драма спектакльләре бик ошый. Һәм аның стилен шушы
кішіліктілік, тұрмышта шындай ғадилілік біздің тұрмышқа яқын һәм шын шу тұрмышны көрсәту біздің инширатта оперлықтан кетіп бұл тарихны максималь рәвештә шушындай гади итеп күрсәтергә, халыкчан итеп күрсәтергә инде зәйни стилендә шайтып тырыштык. Шуның өчен монда күбрәк опера штампларынан без киттек. Шуның өчен бу музыка ягыннан да һәм куелыш ягыннан да калса бик тә театраль килеп һәм кино кебек тә дип әйтергә була. Театр бит инде ул музей түгел, ул документаль әйберне нигез итеп алса да барыбер ниндидер гомум кешелек темалары турында эшләргә тиеш. Шуңа күрә монда бу сәнгать әсәре һәм бу бер ниндидер документ түгел. Документларга нигезләнеп эшләнсә дә, моны Кави Нәҗми белән Сәрвәр Әдгамовның кем икәнен гомумән белмәгән кеше дә килеп, аларның биографиясын түгел, ә үзләренә бүгенге көндә ниндидер яшәү көче табырга тиеш. Төп максат шундый. Кави Сәрвәр операсы тагын шуның белән дә кадерле. Биредә без шул чорда татар әдәбиятында мәйдан тоткан шәхесләрне күрәбез. Аларның авыр язмышлары белән танышабыз. Фатих Кәрим, Хәсән Туфан, Мирсә Ямир, Кави Нәҗмиләр гаиләсендә еш кунак булган. Күпләп карап, образларны белеп, төрле сылтамаларга карап, китапларга, шагыйрьләр берлеге менә барып, төрле образларга Хәсән Туфан турында сөйләделәр, Фатих Кәрим турында да сөйләделәр. Бөтенесе турында аңлатып бирделәр аларның ниндидер борылышларын, карашларын, ничек алар менә кем мәҗлестә ниндидер шаян кеше була торган, бөтен күңелләрне күтәрә торган кешеләрне аңлаттылар. Бүгенге көндә без шуларны карап, үзебез йөзеннән эшләдек инде шул менә Фатих Кәримне, Хәсән Туфанны, Мирсә Әмирне. Премьераны Александр Сладковский җитәкчелегендәге Татарстан Республикасы Дәүләт Академия симфоник оркестры башкара. Музыкаль куелыш өчен Зур театр дирижеры Айрат Кашаев җаваплы. Әлеге опера белән 2022 елда композитор Миләүшә Хәйруллина партитура бөтен Россия яшь композиторлар конкурсында беренче урын алган иде. Зур масштаблы партитура язылган һәм шундый опера эпопея дип әйтергә дә була. Шуңа күрә шундый зур размах. Бу тема безне үзенә алып кирип киттек, баттык шул темага һәм бик бирелеп эшләдек. Менә хәзер инде 4нче ел бара. Без шуңа көнгә 4нче ел барабыз, барып җиттек, Аллага шөкер. Кави Сәрвәр операсы мәхәббәт турында гына түгел, ул илебез тарихында кара тап булып калган чорны да күрсәтә. Өлкә комитетының 1936 елның 26 октябрь карары татар язучылары арасында репрессияләргә башлангыч булып тора. Кави Нәҗмигә язучылар берлегендә халык дошманнарын әйтергә кушалар. Язучылар берлеге җыелышында Кави Нәҗми арада халык дошманнары юк ди. Билгеле, бу аның үзенә зыян китерә. Язучыны 1937 елның 2 июлендә алып китәләр. Кави Сәрвәр операсы репрессияга дучар булган татарның асыл ул кызлары рухына багышлана. Ул халкыбызны уйландыра, тарихыбызны онытмаска өнди. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Бүгенге менә шулар. Тапшыруыбызны Гариф Ахунов сүзләре белән төгәллибез. Халыкны халык иткән, дөньяга таныткан сыйфат, аның күңел байлыгы, теле, сәнгате. Сау булыгыз.